көргөччө егетнең үзе белән танышык. Әйбәт үтте бөтен әйбердә, рәхмәт. Атны белмәгәнем, булай шавыр дип, булай әйбәт чапты кысымасын. Нәрсә әйтәм да, рәхмәтен зур дип. Шул. И если можно, на русском тоже. На русском o kadar түгел да инде. Лучше татарча күчерсен беренче. Миңнекәевне хәзер үзе яшәгән Рапат авылында гына түгел, Татарстан һәм илнең татарлар яшәгән төбәкләрендә белмәгән кеше юк. Ничек шулай килеп чыкканын егет әле үзе дә аңлап бетерми. Үземнең татар телендә генә сөйләшәс киләдер, каушаткандыр да инде белмәйм дә, ничек килеп чыкканды үзем дә сизми калдым менә. Бәлки арыганлыктандыр ди Илмир, ат чабышы тәмамланган гына чак була бит. Бүтән җирләргә барсаң сөйләшергә кирәктер дә инде. Барган җирләргә татарча сөйләшәм дип бүтән телләрдә сөйләшкән. Армияларда служба итеп кайтты, мәктәптә укыды. Шул татарчаны да, русчаны да укыдылар. Миңнекәевләр гаиләсендә 4 бала, барысы да 3 телдә белә: русча, татарча, инглизчә. Гаиләдә бары тик татар телендә аралашалар. Балаларны хезмәт сөючән гаилә җанлы итеп милли рухта тәрбиялиләр. Илмир үзе Ирак көнчыгышта хезмәт иткәндә яшьтәшләре белән русча гына аралашкан. Туган авылына кайткач рәхәтләнеп Тукай теленә күчә. Үз гаиләмдә дә шулай булачак ди. Үземнең гаиләмдә булгач, балаларыма тияни дип өйрәттерәчәкмен. Как идет по дистанции 4-й номер Эльмир Миникеев. Милли җанлы егет ат ярата. Гаиләләре гомер буе асраган аны. Бу атына Ялкын дип исем кушкан. Үзе кебек җитез бит. Илмирне беренчелеккә чыгара. Ат белән кызыксына башладым. Бәләкәйдән үк Саидта йөргәндә уже ат белән кызыксына идем. Үзем әти семьяда да атлар булгач, әти гомер буе атны бетермәде. Семьяда ниләрдә әнинең әтиләрендә дә атлар бар. Авылдагы ярышларда, сабан туйларда гел катнаша. Бүген энесен атта йөргә өйрәтә. Кичкенәсе дә киләчәктә җиңсә, интервью вакытында туган телдә сөйләшер мөгаен. Колының турында сөйләле, кайчаннан бирле өйрәтәсең аны? Шул берәр яраттым да инде. Әллә бигә бетерин. Әйткән, эшләгән инде. Яклау ягын теге карабрак. Бергә үсәйдек, уйныйдык. Артыннан йөридем инде. Абый булгач. Туганнарына терәк авылларда горурлык булып чыкты егет. Тракторчыга укып чыккан, атлар үрчетә. Хәзер менә атлы блогер булып китмәгәе. Теге интервьюдан соң яңача тормыш башлана. Бу көннәрдә татарның иң популяр яшь җайда гына Инстаграмда 3000 кеше язылган инде. Звонте, барсы яза. Блогерствога кергә кушалар, шушы видеодан соң. Керәсең син? Белмәйм бит әле, уйлап йөрим, әдрәк булашып караган икән дип. И если можно, на русском тоже. На русском o kadar түгел да инде. Башкортстаннан Айгөл Бәдретдинова, Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа гасыр каналы.